Мәдәният темасына күчәбез. Шушы көннәрдә Казандагы Чулпан мәдәният үзәгендә эшли торган Апуш татар балалар театр студиясы үзенең беренче мюзикл спектаклен тәкъдим итте. Әлеге спектакльгә әзерлек узган елның ноябрь аенда ук башланган иде. Премьераны беренчеләрдән булып Искәндәр Гыймалдинов та күреп кайтты. 2023 ел яңа караштан башланды. Мәсәлән, Чулпан мәдәният үзәгендә Әбугали Сина спектакленә яңа караштан мюзикл форматында ясадылар аны. Танылган мәгърифәтче, галим, педагог, язучы, этнограф Каюм Насыри әсәре буенча беренче мәртәбә Әбугали Сина мюзиклы күрсәтелә. Махсус Апуш студиясе өчен әлеге спектакльгә музыка һәм сүзләр язылды. Сәхнәләштерүдә танылган остазлар катнашты. Спектакльдә студиягә йөрүче барлык 23 шәкерт тә катнаша. Төрле формалар эзлибез. Һәм инде менә махсус шушы инсценировкага әдәби нигезгә музыка язылды. Зөлфәт Вәлиуллин тарафыннан Гөлүсә Баталованың җырлары яңгырады. Менә бик табигый рәвештә кирип киткән монда бөтен нәрсә, менә музыка, рәсем, җыр. Спектакльнең төп геройлары Әбугали Сина белән Әбелхарис бер ел дәвамында мәгарәдә бикләнеп белем ала. Әбугали Сина гади халык вәкиле хәлвәфрүшкә булыша. Аның хезмәтен җиңеләйтә, керемен арттыра, сөйгәне патша кызы белән очраштырып, аларны бәхетле итә. Ул һәр адымда яхшылык кыла, шуңа Әбелхарисны да җиңә. Әбелхарис киресенчә үз мәнфәгатьләрен генә кайгырта, патшага хезмәт итә, белемен ул бары тик начар ниятләрен тормышка ашыру өчен генә файдалана, яхшылыкка каршы чыга. Белеме дә Әбугали Синаныкыннан түбәнрәк була, һәм ул җиңелә. Минем уйлавымча бу спектакль, без куйган спектакль балалар өчен бик тә шәп булыр. Анда җырлар, биюләр бик тә күп. Казан мэры инициативасы белән хәзер Апуш студиясе Казанның 3 районында, Сәйдәш һәм Чулпан мәдәният үзәкләрендә, шулай ук Ленин исемендәге мәдәният йортында эшли. 90-га якын укучы актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм вокал юнәлешендә бушлай дәресләр ала. Эшләренең нәтиҗәсе спектакльләрдә ачык чагыла. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яулыклары.